Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга койбір темалар турында. Шәһәрдә яр буе паркын төзекләндерү планлаштырыла. Бирдә нинди эшләр алып барыла һәм чалларны нинди үзгәрешләр көтәчәк. Җылы һава торышы, күңелле кичә һәм Гаязовлар чыгышы. Яр чаллыда яшьләр көнен билгеләп үттеләр. Төзүчеләр социаль әһәмияткә ия объектларны төзекләндерә. Асылташ балалар һәм яшүсмерләр приютында керү урыннары яңартылды. Изгелек тернәкләндерү үзәгендә түбә алмаштырылды. Диалог балаларга һәм яшьләргә психологик педагогик ярдәм күрсәтү үзәгендә капиталь ремонт алып барыла. Тагын нинди объектларның үзгәреш кичерәчәге хакында алдагы материалда. Тиздән спортчылар яңартылган майданчыкларда шөгыльләнә алачак. Яршалда төзүчеләр Гренада паркындагы КамАЗ стадионының 3-нче футбол кырын яңартуга керештеләр. Иске катламны яңа ясалма өслеккә алыштырачаклар. Төзүче стадионын реконструкцияләү дәвам итә. Выполняется ремонт матча освещения, футбольного поля с установкой новых приборов освещения, ремонт входной группы, ремонт помещений касс, ремонт ограждений территории, устанавливается туалет, благоустраивается территория. Куркынычсыз керү юлына видео күзәтү системасы урнаштырылачак. Хәзерге вакытта барлык төзелеш, ремонт эшләре 40%-ка төгәлләнгән. Яшь спортчылар әлеге барлык үзгәрешләргә дә бәя бирү вакытын көтсә, мәктәпкәчә яшьтәге балалар инде яңартылган бинага ия булды. 26 санлы Лейсән балалар бакчасында капиталь төзекләндерү узды. Выполнен ремонт кровли, утепление, ремонт фасада, устройство теплых полов в группах на первых этажах, ремонт входных групп, теневых навесов, установлено новое оборудование в пищеблоках, заменены инженерные коммуникации, выполнено новое ограждение территории. Мондан тыш Егошлауырлар хастаханәсендә дә ремонт эшләре дәвам итә. Блогы үзгәрәчәк. Августта Мустравый Рус драма театрының яңа бинасы ачылачак. Аның әзерлеге 80%-ны тәшкил итә. Бирдә инженерлык коммуникация системаларын сузыла, фасад эшләре бара. Лилия Гатина, Эльмира Гайнадинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шәһәрдә уңайлы шәһәр тирәлеген формалаштыру программасын тормышка ашыру дәвам итә. Быел яр буе паркын төзекләндерү планлаштырыла. Яңартылачак паркта нинди эшләр алып барыла һәм чалларны нинди үзгәрешләр көтәчәк, толырак алдагы материалыбызда. Яр буенда эшләр узган атнада ук башланды. Хәзерге вакытта паркка керү юлында Адымнар гимназиясе ягыннан асфальтны сүтү эшләре бара. Шәһәрдәшләр эшләрнең башлануына бик шат, әмма аларның берничә теләге бар. Скамейки какие-нибудь. Посидим, отдохнуть. Так нормально, в принципе. Ну, обустроить надо, конечно. Давно ждут люди. Ну, туалет есть, но, конечно, еще бы надо. Один есть вот здесь. Надо бы, конечно, еще построить. Неплохо было бы. Хорошее освещение, чтобы было. Детская площадка хорошая, учитывая, что с детьми в основном приезжаешь все-таки гулять в парке. Чтобы, допустим, велосипедист ехал по своей дороге, пешеход шел по своей. Как-то да, именно ограничить, да, разделить. Да. Лишь бы деревья поменьше трогали. Единственное условие, и все. Төзекләндерүнең беренче этабы кысаларында балалар һәм спорт майданчыклары шулай ук этләрне урамда йөртү өчен урын оештырылачак. Моннан тыш бирдә кинология үзәге булдыру планлаштырыла. Анда белгечләр хайваннарның тәрбияләү һәм дрессировкалау буенча хуҗаларына консультация бирә алачак. Будет выполнено благоустройство входной зоны, будет выполнено устройство нового тротуара с велодорожкой, освещением и видеонаблюдением, будут установлены павильоны проката спортивного оборудования и кафе. Гамәлгә ашырыла торган барлык программаларда планлаштырылган вакытка тәмамланачак дип билгеләп үтеләр бу шәһәр башкарма комитетында. График нигезендә бу 2022 елның азагы. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Җылы һава торышы, күңелле кичә һәм Гаязовлар чыгышы. Яр чаллыда яшьләр көнен билгеләп үттеләр. Шәһәр халкына интерактив майданчыклар, кызыклы автошоу һәм бай концерт программасы тәкъдим ителде. Быел яшьләр көнендә моңа кадәр булмаган уникаль майданчыклар әзерләнгән иде. Шундыйларның берсе Дрон Team Гренада проекты. Спортчылар мобиль трассада дроннарда узыш юнәлеше буенча квадрокоптерлар белән идарә итү күнекмәләрен күрсәттеләр. Будут соревноваться между собой, показывать различные элементы, трюки высшего пилотажа на квадрокоптерах в формате FPV. Авто һәм мотоклублар машиналар күргәзмәсе оештырдылар. Төп сәхнәдә Чаллы данс фестивале узды. КамАЗ мастер командасы пилотлары экстремаль тамаша оештырдылар. Ярчалда яшьләр көннең төп йолдызлары абыйлы энеле Тимур һәм Ильяс Гаязовлар булды. Яраткан җырларны тыңларга 100 меңнән артык чаллылы җыелды.
Традиция буенча бәйрәм салют белән тамамланды. Лилия Агатина, Руслан Бекмухаметов, Сергей Вильданов, яңалыклар. Smart People шәхси инглиз балалар бакчасы 10 яшьлек юбилейын билгеләп үтте. Бу вакыйга уңаеннан балалар өчен сый, флешмоб һәм бүләкләр уйнатылды. Ата-аналарның һәм балалар бакчасында тәрбиячеләрне искиткеч матур шорлар, аниматорлар һәм бию музыкасы каршы алды. Балалар үзләре дә читтә калмады. Шигырьләр сөйләделәр, флешмоб һәм вальс башкару буенча мастер-класс әзерләделәр. Мы желаем нашему садику процветания, благополучия, такой же активной энергии, как у нашей заведующей. Чтобы он не болел и был счастливым. Smart People стоит на отдельном месте. Не каждый руководитель детского сада берет на себя ответственность за такое огромное количество детей. Юбилей уңаеннан балалар өчен төрле бүләкләр уйнатылды. Алар арасында телескоп, уенчыклар кибете, үй баскетболы һәм башка күп төрле әйберләр бар иде. Я люблю это дело, люблю детей, потому что они очень искренние. Отдельно, конечно, я всегда говорю благодарность для родителей, вернее родителям, потому что они доверяют самое дорогое, что у них есть, это дети. Планда мәктәп ачу күздә тотыла. Анда сабыйлар шундый ук якты һәм дустань атмосферада укуларын башлый алачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Лилия Агатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Приумножьте свои личные сбережения с КПКГ «Господдержка». Ставка 18% годовых. Выдаем займы с использованием средств материнского капитала. Набережные Челны, Новый город, 107.